Узгар декадасы уңайыннан районда хәйрия марафоны узды. Марафонда физик мөмкинлекләре шикле булганнарга матди ярдәм күрсәтү йөзеннән үткәрелгән әлеге чарада 606 меңнән артыграк акча җыелды. Мондый игелек марафоны районыбызда инде 20 елдан артык уздырыла. Быел да ул пандемия вакыты булуына карамастан оешкан төстә барды. Мондый ярдәмгә мохтаҗ бик кешеләр күп. Шуның өчен инде мондый эшләрне һәр вакыт яхшы эшләрне эшләп торырга кирәк инде. Марафонны ачып район башлыгы Марсель Шәйдуллин үз чыгышында бу игелекле гамәлдән читтә калмаучыларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Огромное спасибо, кто участвует, кто помогает людям, детям с ограниченными возможностями здоровья. Әлемне ягына карап торганык, чират торып, шушы марафонда катнашалар. Безнең хөрмәтле җитәкчеләр, бик зур рәхмәт сезгә. Шундый булганыгыз өчен вот в течение месяца можно участвовать в этом марафоне благотворительном, перечислить денежные средства от имени коллектива, от себя лично, кто сколько может, поэтому это уж от вас зависит. Физик мөмкинлекләре шикле булганнарга ярдәм һәр даим күрсәтелеп тора. Район җитәкчелеге, депутатлар, эшмәкәрләр, аерым кешеләр тарафыннан тупланган акча аларга сәламәтлекләрен ныгытуга, тернәкләнүгә, көнкүреш кирәк-яракларына тотылачак. До Нового года мы постараемся все семьи посетить и подарить им новогодние игрушки, значит, елки новогодние. У нас проводится каждый год такая акция «Подари елку детям с ограниченными возможностями». Вот такая приятная акция у нас завтра будет проводиться в нашем поселке. Игелек марафонында быел да оешма предприятиелар, хезмәт коллективлары, муниципаль берәмлекләр, Татнефть компаниясе предприятиеләре зур өлеш керттеләр. Игелек җирдә ятмас диләр ярдәм алучылар, чөнки алар кичергән авырлыкларны алар үзләре генә белә. Менә минем булым 18 яшькә якынлашты. Шуны сәбәп иттереп мин район җитәкчеләренә Марсель Зуфаровичка, Дамир Рашадовичка, Айдар Халифуддиновичка һәм барчаларына Айдар Фандасович та килде. Наил Альбертович иң беренчеләрдән булып безгә ярдәм күрсәтте. Шуларга рәхмәт әйтәсем килде чын күңелемнән. Шушы 18 яшькә хәтле детская поликлиника хезмәткәрләре, соцзащита хезмәткәрләре, жилищный комитет кызлары, юристлар барысы да кулларыннан килгәнчә безгә ярдәм итәргә тырыштылар. Бөтен ничек иттереп булдырасалар безгә киңәш биреп, юридически яклап та бик нык ярдәм иттеләр. Рәхмәтем бик шиксез минем. Шундый ук шәфкатьлелек марафоны Актүбә бистәсенең Юрий Гагарин исемендәге мәдәният йортында да узды. Игелек чарасы биредә керә-керешкә үк башланды. Мәгариф мәдәният коллективлары оештырган ярминкә күпләрдә кызыксыну уятты. Biz marafonga her yılını kиләбез. Бүгенге көндә без беренче мәртәбә катнашып сәхнәгә чыктык. Гаиләдә Разил икенче бала, аның апасы бар. Апасы укый техникумда, 4нче курста. Шулай ук минем бик рәхмәтле буласым килә үземнең иремә. Анның башка миңа бик авыр булдырый. Ул безне бер кайчан да ташламады. Хәзерге көндә ул безгә бик нык ярдәм итә. Разил күпчелек әтисе белән. Әтисе аның төнге сменада эшли, шуңарга мин эшли алам. Район башлыгы Марсель Шәйдуллин катнашучыларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Мондый хәйрия чаралары алга таба да дәвам итәчәген белдерде. Физик мөмкинлекләре шикле булганнарга ярдәм йөзеннән тупланган җыен 117 мең сум тәшкил итте. Әмма бу әле соңгы сан түгел. Ярдәм итәргә теләүчеләр үз өлешләрен әле кертә алалар. Шушы ук көнне район башлыгы Актүбәнең картлар һәм инвалидлар йортында да булды. Биредә бөтен уңайлыклары булган спорт мәйданчыгы ачылды. 620 мең сумга төшкән тренажерларның 500 мең сумы грант акчасыннан. Коллектив сәламәт тормыш һәм туризм проекты белән катнашып, Татнефть компаниясының грантын уткан була. Хәзер шушы акчага булдырылган спорт мәйданчыгында интернат йортында тәрбияләнүчеләр үзләре теләгәнчә физик күнегүләр белән шөгыльләнеп, сәламәтлекләрен ныгыта алачаклар. Район башлыгы Марсель Шәйдуллин белдергәнчә, интернат йортта игътибар һәм ярдәм зур. Биредә төзекләндерү эшләре өчен быел гына да республикадан 3 миллион сум акча бирелгән. Аның өстенә Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Рөстәм Мөхәммәдиев тарафыннан да даими ярдәм күрсәтелеп тора. Бистә халкы һәм башка депутатлар да мондый игелекле гамәлдән читтә калмыйлар. Я являюсь руководителем
исполнителем проекта «Татнефть», проект «Здоровый образ и туризм», который наш Татнефть, ПАО «Татнефть» поддержал. Мы получили грант в размере 500 тысяч, добавили еще свои 120 тысяч, и вот у нас получилась такая замечательная спортивная площадка, где наши получатели социальных услуг могут активно вести здоровый образ жизни, заниматься спортом и проводить свой досуг. И это очень радует, то что такие проекты поддерживаются. Тантаналы чара күңелле чыгышлар җыр-моң белән дәвам итте. Марсель Зөфәр улы интернат йортта тәрбияләнүчеләргә йорт җиһазы, йомшак диван бүләк итте. Инвалидлар декадасы уңаеннан үткәрелә торган чараларның тагын берсе физик мөмкинлекләре чикле булган балаларга район башлыгы шәхсән үзе аларның өйләренә барып аралашып кайтты. Фәннәрне яратам, математика телен яратам. Мен кружокларга йөрим, аңасын гитарага йөрим, театральныйга йөрим. Мен дә курчаклар ясыйм үзем. Выставкаларда да бик катнашабыз без. Гаиләнең исә булган. Гаиләгә 17 яшь, бала берсе икенче елга 18 тула инде. 11 классны бетерәбез, мәктәптә егы пробны язып карадык, быелны яза алдык, Аллага шөкер. Выставкаларда катнашабыз инде, ярмаркаларда. Әйберләр ясарга ярата, рәсемнәр ясый, курчаклар күрәсез ясый. Мәдән шакырган җирләргә йөрибез инде, бәйрәмнәргә, ниләргә, выставкаларга, музейларга чакырсалар киләбез, бик рәхмәт аларга. Декаданың тагын бер игелекле чарасы район башлыгы физик мөмкинлеге чикле булган 5 кешегә торак алу өчен акча сертификатларын тапшырды. Күп балалы гаиләбез, улыбыз инвалидността, шушлай үзебезнең башлыкларыбыз ярдәмендә фатирлы булдык. Аллага шөкер, бик зур фатирда шундый иркен общежитиедә торган идек. Хәзер инде балаларыбызның һәрберсенең үз бүлмәсе бар. Улыбыз домашнее обучениедә, аның үзенең уку бүлмәсе бар. Барсы өчен дә бик тә зур рәхмәтлебез. Кайчан обращаться итсәк тә администрациягә һәр вакыт якты чырай белән гел көтеп торган кебек. Барысы өчен дә рәхмәт. Шәһәребезне шулай матурлап, кешеләргә яшәү уңайлыклар булдырганнары өчен һәрбер адым сайын матурлык, рәхәтләнеп яшәргә, тынычлап барыбызга да сау-сәламәт булып, зур рәхмәт барыгызга да. Ну, это, наверное, стать хорошим человеком, жить и помогать другим. Безнең инде республикабызда мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрнең декадасы старт алды. Шул тарафтан без үзебезнең районда шушы кешеләргә карата үзебезнең ярдәмне күрсәтергә тырыштык һәм шул тарафтан шушы 2-3 ай дәвамында шушы эшне башкардык. Без инде бүген менә җыелыштык, шушы мөмкинлекләре чикләнгән кешеләргә торак шартларын яхшырту өчен субсидиялар өләштек һәм инде квартиралы булдылар алар. Без инде бүген Азнакай районы буенча бу программалар безнең эшләп килә республика тарафыннан. Район буенча безнең алынды 15 гаилә. Бүгенге көндә инде менә бүгенге бәйрәмдә без шушындый 5 гаиләне чакырып аларны тәбрикләдек. Бу чара Бердәм Россия партиясының җирле бүлекчәсенә 20 ел тулу уңаеннан үткәрелде. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahu bil ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman katsiran. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Barcha alamlarni yo'qdan bar qilgan, har doim bizlarni tarbiyalagan
нигъмәтләндергән, шушы ислам диненә китереп, исламда безләрне кардәш кылган, исламга өйрәткән Раббыбыз Хак Субханаһу ва Таалагә хәмдә сана мактауларыбыз булса иде, һәм дә аның пәйгамбәренә, илчесенә Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга күңел түрләребездән чыккан салат шәрифләребез һәрдаим ирешсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле җәмәгать. Аллаһ Тәала шушы җомга көннәребезне, җомга кичләребезне мөбарәк кылса иде. Бу көннәрдә кылган намазларыбызны, тоткан уразаларыбызны, кылган дуаларыбызны, иткән барча гамәл гыйбадәтләребезне, изгелекләребезне кабуллардан кылса иде. Әҗр савапларыбызны арттырып үзләребезгә ирештерсә иде. Инде гомер буена кылган хата кимчелекләребезне, гөнаһларыбызны ярлыкаса иде. Гафу әйләсә иде, рәхмәтеннән ташламаса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тааля безнең максатыбыз турында, бу дөньяда яшәгән максатыбыз турында әйтә: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун." Мин җиннәрне һәм кешеләрне миңа гыйбадәт кылсыннар өчен генә дип яраттым. Аллаһ Тәала безгә менә шушы максатыбызны белдерә. Ни өчен Аллаһ Тәала безне бу дөньяга китерде? Ни өчен безне шушы җир шарына җирләштерде? Һәм дә ни өчен безгә тормышыбызны бирде? Ул гыйбадәт өчен. Кешеләр инде бу дөньяда адашып, гафләткә чумып, төрле батыл, ялган булган максатлар белән яшиләр. Ягъни төрле максатлар булырга мөмкин, ләкин асыл максатыбыз бер генә. Кемдер инде менә байлык өчен яши, байлык туплый, 2-3 эшкә керә, бизнес кора, байлык өчен алдарга да мөмкин, рибага да керергә мөмкин, урларга да мөмкин, кеше үтерергә дә мөмкин. Кемдер балалар өчен яши, балаларны үстерергә, кияүгә бирергә, бай ясарга, аларны армияга җибәрергә, яхшы эшкә кертергә дип инде. Кемдер дан шөһрәт өчен яши, популярность өчен дигәндә бит. Шушы дан шөһрәт өчен ул акчасын да түгә, бөтен вакытын, көчен сарыф итә. Ләкин инде безнең менә Аллаһ Тәала әйтә, сезнең тормыш максатыгыз ул да булса гыйбадәт кенә ди Аллаһ Тәала. Эштә түгел, байлыкта түгел, бала хатыннар да түгел, ул безнең инде гыйбадәт кенә булырга тиеш. Моны инде камил рәвештә исламны кабул иткән мусульманнар гына аңлый. Чын мусульман булган кеше генә аңлый бу нәрсәне. Һәм дә инде менә пәйгамбәребезгә карасак, пәйгамбәребез безгә бит инде бөтен яктан, бөтен тарафтан үрнәк булган. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям һәр вакыт гыйбадәт кылган. Менә әгәр дә карасаң, бер гыйбадәтне бетерсә, башка гыйбадәткә күчкән. Намаз булсын ул, ураза булсын ул, үз байлыгыннан садака тарату булсын, вагаз сөйләү булсын, инде киңәш бирү булсын, ярдәм итү булсын кешеләргә, һәр вакыт ниндидер булса яхшы эштә булган. Начар эшләрдән тыелып, яхшы эшләрдә булган. Һәм менә Гаиша анабыз, ул инде пәйгамбәребезнең хатыны, сөйли, бер төнне ди, уяндым ди. Гаиша анабыз, уяндым, һәм дә янымда пәйгамбәрне тапмадым ди. Һәм дә инде аның йөрәгенә көннәшү кергән. Янында пәйгамбәре булмагач, димәк ул икенче пәйгамбәрнең бит инде берничә хатыны булган. Шушы төнне турып башка хатынга киткән дип уйлаган Аиша радиллаһу анха. Һәм дә инде изли башладым дияне һәм пәйгамбәрне бүлмәмдә сәҗдә хәлендә таптым ди. Ул намаз кылган иде ул вакытта. Менә карасак, хәтта инде төнне дә турып пәйгамбәребез хатыннары йоклаган чагында ул турып инде өстәмә намазлар укыган. Бу фарыз намазлар түгел, 5 вакыт намаз турында сүз бармый, өстәмә намазлар. Кай вакыт пәйгамбәребез бүлмәсендә укыган шушы намазларны, кай вакыт ул мәчеткә чыгып укыган. Беренче төзелгән Мәдинәдә мәчет булган бит инде, һәм шушы мәчет эчендә булган пәйгамбәрнең өе. Аны өйдә димәсәк була инде, берничә бүлмә булган. Һәрбер хатынга бирелгән берничә бүлмә. 2 метрга 2 метр. Һәм шушы бүлмәсендә кылган кай вакыт өстәмә намазларны, кай вакыт мәчеткә чыгып укыган. Төнне. Анда инде менә шушы теге светильникларда булмаган, лампочкаларда булмаган, электричество булмаган бит инде ул менә шушы караңгылыкта кылган. Һәм Хузайфа ибн al-Яман дигән бер сахаба булган, ул пәйгамбәребезнең мәчетендә яшәгән. Фәкыйрь булган, үз йорты булмаган. Һәм дә әйтәм, менә шушы пәйгамбәребез намазга торды ди бер төнне. Һәм мин аның янына бастым ди. Аның белән бергә намаз укырга теләдем ди. Өстәмә намаз, нәфил намаз. Һәм дә инде ул Фатиханы укыды, аннан Бакара сүрәсен укырга тотынды. Мин инде уйладым, 100 рәкъат кылыр да рукугка китер, иелер. Ләкин ул 100 аят укыды, 200 аят укыды, Бакараны укып бетерде, аннан Ниса сүрәсен укый башлады, Имран сүрәсен укыды, аннан гына рукугка китте. Һәм дә әйтә, аның рукугта сәҗдәсе дә шул кадәр узак иде ди. Ягъни менә шушы Бакара сүрәсен, Имран сүрәсен, Ниса сүрәсен укыган хәтлек
рукухы да, сәҗдәсе дә бик озак иде ди. Әгәр дә моңа уйласак, бит Бакара сурәсе ул 285 аяттан тора. 280 ничәдер аяттан тора. Һәм менә шушы Бакараны әгәр тиз укысаң, 1 сәгать, 2 сәгать эчендә укып бетереп була. Пәйгамбәр Бакарасын да укыган, Ибранын да укыган, Нисасын да укыган. Ул инде иң ким дигәндә 2-3 сәгать бер намазы булган. Менә шушы төнге намаз. Һәм дә инде Хузайфа бик авыр булган бу. Һәм сөйли менә пәйгамбәребез никадәр үзенә авыр булса да шушы өстәмә намазларын кылган. Һәм дә Айша анабыз шулай ук сөйли, әгәр дә ул төнне намазны инде йоклап калса, төнне намазын укый алмаса, ди ширләгән булса, яисә йоклап калса, бик арган булса, ул иртәсен торып духа намазында 12 рәкәгать нәфил кылган булган ди. Төнне намазларын кыла алмаса, ул өстәмә рәвештә нәфил намазларны 12 рәкәгать иттереп кылган ди. Ягъни, шушы гыйбадәттә бик инде игътибарлы булган. Һәм әгәр дә гыйбадәт нәрсә дип сорасагыз, гыйбадәт инде ул намаз гына түгел, ураза гына түгел, Коръән уку гына түгел, мәдрәсәдә генә укып, теге укыган кешеләр генә инде гыйбадәт кылмыйлар. Бүтән безнең Аллаһ ризалыгы өчен кылган изгелекләребез, бүтән яхшы эшләребез ул гыйбадәт. Аның инде беренче шарты Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Аллаһ ризалыгы өчен булса ул эш, ул бездән инде гыйбадәт дип шутлана. Һәм гыйбадәт булса, Аллаһ Тәала аның өчен инде улы аҗр саваплар безгә вәгъдә итә. Әгәр дә мин күршемә бурычка биреп тордым икән акча, ул инде фәкыйр булса, яисә инде менә шушындый авыр хәле булса, биреп тордым бурычка Аллаһ ризалыгы өчен, аның инде аҗр савабы олы. Әгәр дә башка бер туганыңа ярдәм итсәң, матди генә түгел, мәгънәви рәвештән, физик рәвештән ярдәм итсәң, яисә башка бер яхшы эшләсәң, ул инде шулай гыйбадәт дип шутлана. Ләкин инде иң яхшы гыйбадәт ул инде Аллаһның фарызларын үтәү. Менә без үзебезне мусульман дибез. Һәм дә мусульман дигәч инде безнең төрле вазифаларыбыз бар, безнең бурычларыбыз бар. Без ул мусульман булсак, ул бурычларны үтәргә тиешбез, ул вазифаларны үтәргә тиешбез. Иң беренче вазифа ул инде Аллаһ безгә кушкан, әмер иткән 5 вакыт намазыбыз. Менә шушы намазлар, аннан Рамазан аенда тоткан уразабыз, байлык булса инде закат бирү, хаҗ кылу, менә шушы бүтән фарызларны үтәү ул безнең бурычыбыз. Һәм дә ул безнең вазифабыз. Әгәр дә ул фарызлар үтәлми икән, безнең үстәмә гамәл гыйбадәтләребез, аларның инде файдасы бик тә улы булмаска мөмкин. Иң беренче рәвештә фарызларны үтәп, аннан соң гына инде шушы өстәмәләрне кылырга кирәк. Әлбәттә инде бүтән өчен Аллаһ Тәала безгә әҗрне вәгъдә итә, ләкин шушы иң беренче рәвештә фарызлардан башларга кирәк. Аллаһ Тәала һәр барчабызга да шушы фарызларны өйрәнергә, әкрен-әкрен генә аларны инде гамәлгә кертергә насыйп әйтсен. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Исәнмесез, мөхтәрәм телевизор караучылар. Зәңгәр экраннар аша һәммәгезгә дә иң кайнар җылы сәламнәребезне юллыйбыз. Экранда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруын башлыйбыз. Безнең тапшыруыбызга килгән котлау хатында Миннегулов Илгизәр Рашат улын якыннары тәбрикли. Гаиләбезнең терәге, таянышы, безнең өчен иң кадерле кешебез, тормыш иптәшем, әтиебез Миннегулов Илгизәр Рашат улын гомер бәйрәме 60 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Озак еллар машина йөртүче булып эшләгән әтиебез тырышлыгы, булганлыгы, күркәм холкы белән аерылып тора. Үзенең оста балыкчы, умартачы, бакчачы булуы белән дә күпләрне сокландыра ул. Аның киң күңелле, хезмәт сөючәнлеге, игелеклелеге барыбыз өчен дә олы үрнәк. Безне, балаларыгызны әни белән пар канатта җил яңгыр тигерми, үстереп белем бирдегез. Тормышта үз юлыбызны табарга ярдәм иттегез. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез, кадерле әтиебез.
Гомер бәйрәмең белән котлап, ихлас теләкләребезне җиткерәбез. Тормышка дәртне сүндермичә, сихәтлектә, саулыкта, әни белән пар канатта, тигезлектә, бәрәкәтле, мул тормышта, балаларыңның, оныкларыңның игелеген, куанычын күреп, кадергә, хөрмәткә төренеп, һәр аткан таңга сөенеп, озак еллар яшәргә язсын. Сиңа йөрәк түреннән чыккан рәхмәтләребезне генә җиткерәбез. Син әле солдаттан кайткан егетләр кебек кенә, 60-ның аргы ягында яшәсин көлеп кенә. 60 еллык хәзинәңнең кадерен белеп кенә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Зөлфия, балаларың Илнар, Резидә, Айгөл, Илнур, оныкларың Зәлинә, Самина, Амелия һәм барлык туганнарың котлады диелгән әлеге матур котлау хатында. Хөрмәтле Илгизәр әфәнде, без дә шушы матур теләкләргә кушылабыз. Алдагы җыр сезгә туган көн бүләге булып барып ирешсен. Бәхетле яшәгез. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп, үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, инде тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Быелгы кыш һәммәгезгә дә бәрәкәт, бетмәс, төкәнмәс бәхет, шатлыклар алып килсен. Мин Илмира Шәрифуллина, алда күңелле яллар теләп сезнең белән саубуллашам.